музыкалар концертында көрүүбүзгө бик шатбыз. Milli Hazine деген фестивалыбыз 6-шы тапкыр үткәрелә. Елдан-ел катнашучы студентларының саны, вузларның саны артканнан-арта бара. Особенность нашего фестиваля заключается в том, что мы развиваем традиции народов Поволжского региона. Татар милләтебезнең культурасы белән, үзләренең эшләре белән бүтән регионнарны, бүтән националистларны таныштыра алабыз. Бу башка халык милләтләргә нинди дә булса татар телен өйрәнергә этәргеч булып тора. Чыгышларда рус теле өстенлеге итә, бу табигый. Чөнки әлеге Идел буендагы халыкларны әйтик, 6-сын гына алсак та, аларны барыбер без үзара аңлашуыбыз рус теле аша бара. Ләкин кабатлар әйтәм, аның белән янәшә башкарылган җырлар, һәм хореография, һәм театраль, һәм башка төрле номерлар, алар нәкъ менә милли телләрдә булуы белән бу фестивальнең нигезен, асылын һәм аның төп эчтәлеген чагылдыра дип уйлыйм.